TV. Her atna sayın ungan hujabikeler hem usta kulinarlar Tatmus TV telekanalında təmli kreşni kütüp alar. Çünkü təmli yana bir retsept yenmekşi bular dostlar. Biz özümüzde kütübüz. Ул рецептni ясаушыны, ягъни пішірушыны қаршы алабыз. Бүгінгі қонағыбыз продюсер, жырлар авторы, автор башқарушы, жыршы Гүзәлия қаршы алабыз. Hayırlı günler. Hayırlı günler ay Guzeliye. Konfet alıp Ay, çay ay. içersin. Ama güzel mi? Амандысы. Да. Матур футболка и тағын бір кішкенегіне презент. Футболканы көрсетсек ярый. Ярый. Алла сетер сіз пакетларыңызны сізге пакет бөлек итер. Бір нәрселер көрсетмейсіз шығарсақ аяқ футболкасы. Була. Футболка була байрам деп жазылған ма? Почти. Ендедер харфтар, мұнда харфтар шығып қалған, жуылған бұғай бұл. Yok, Hakim деп yazılған. Солай міне. Hakim деп yazılған. Ого, пакетінде де шамар. Ярар, не үшін Хаким деген футболка алсын енді? Пакетінде бір нәрсе бар анда. Қаралы, а бұл нәрсе бұл? Конфет. Бұл конфет ме? Конфет. Шында. Шындап. Біздің қызлар бар бейт. Ей. Хакимні яратушы. Ну. Шуларға берем. Бүләкләрің үшін зур рахмет. Әйдә тәмле көрәшні башлыйк. Башлыйк. Гүзәлия безнең тапшырыбызның кагыйдәләре үзгәрде бераз гына. Узганында синең дә бер үзең генә түгел идең. Синең көндәшең дә бар. Бүгенге көндәшең синең телевизион тамашачы. Ягъни тамашачылар хәзер рецепт юллыйлар, фотога төшерәләр. Мин сиңа күрсәтәчәкмен. Син нәкъ шулай шул рецепт буенча ризык әзерләргә тиеш булачаксың. Әгәр дә нәтиҗәдә синең ризыгың нәкъ шул фотода килеп чыкса, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге менә бу шәп. Монда юк минем. Бу мини кастрюль, бу шумештә кебек бойма бу шундый кирәкле бер бу. Синеке булачак, әгәр дә юк икән, нәрсәдер килеп чыкмаса, бу бүләк шул рецептны юллаучыга китәчәк. Аңлашылдымы? Бик катлаулы булмаса инде. Бик катлаулы булмаса, шуңа әйдә игътибар экраннарга. Кем икән ул сиңа каршы көрәшүче булыр. Гайфиева Рузилә Рафиковна Ширмешән районы Ширмешән авылында туып үскән. Казанда укып чыкканнан соң монда калырга булган. Һәм ялгышмаган, чөнки башкалыбызда ул үзенең мәхәббәтен табып кияүгә чыккан. 3 бала әнисе балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән. Ә бүген ул бәби ялында. Өйдә тәмле ризыклар пешереп, Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карап ятам дип көлде Рузилә исемле тамашачыбыз. Шулай итеп телевизион тамашачыбыз белән таныштык. Рузилә Ширмешәннән Казанда яши хәзерге вакытта. Менә рецептны да күз сала инде. Менә бит. Бу вермишель. Бездә Шундый төстә. токмач дип әйтәләр. Әйе. Бу яисә шундый төстә, Мондый яисә төстә бу полуфабрикат бармы соң? булырга тиеш. Монда тагын нәрсә күрәсең син? Гөмбә. Гөмбә, шампиньон. Перец бугай бу. Бу Әллә шампиньон. борыч, әллә помидор. По-моему, борщ бу. Әйе, так. Хәзер ансын беләбез. Кунжутный не? Нәрсә? Алып килдеңме? Юк, Менә кызганыч, алып килдек. Әйткән булсагыз, белмәдем бит, нәрсә пешергәнбез. Мин уйлаган ише үзем Кунжут, миндә кунжут бар ул, һаман бар ул. Әйе. Ну, җиртмәгәч булмый. Булмый. Гүзәлия, ничә уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Әйе, син пешереп кара бүген, яме? Сиңа уңышлар, һәм әлбәттә уңышлар телим шулай ук Рузиләгә дә. Әйдәгез, сезнең менә бу Кукмара кастрюле табасы өчен көрәшне башлыйк. Я Гүзәлия менә карап торышка гап-гади бер токмаш кына кебек, яме? Бернинди катлаулыгы да юк кебек. Токмаш пешердең, турадың, кыздырдың, пешердең, токмаш пешереп алдың, салдың да. Сәдәмәндә эшләрең дә килеп чыкты кебек. Ләкин эшли башлады. Менә шушы токмаш белән мин таныш түгел. Бу беләсеңме? Бу нәрсә соң? бу карабыдай. Гречневый. Әйе, гречневый карабыдай. Пешерү буенча шулай пешә микән? Карабы бит тиз сынаймы? Ну, мен әйтәм, разваривать. Инде шундый уйлыйм, кара. Инде бит пешергән юк. Бер 10 минут, наверное, пешә торгандыр ул. Артык кирәк эмес. Гүзәл әйдә, без аны алып торып фаразлап тормыйк, без аны пешерик. Шуңа баш ватып торганчы менә сиңа
Кукмара табалары, кәш түрләре, нәрсә кирәк барысы да бар. Менә бу таба миңа ошый. Ингредиент та бар. Менә бу ошый. Менә ушулык бит инде ул. Менә ошый миңа, әйе. Менә төсе ошый, төсе. Смотри. Төсе маши огонь. Инде аңлавымча, безнең бүгенге тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба һәм Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча шәп савыт-сабаны сез интернет кибеташада алырга мөмкинсез. Һәм дуслар, алганда беләсезме, гомумән берәр кайда булсагыз, чит шәһәрдә карагыз, менә шундый Кукмара дигән логотип булырга тиеш. Һәрбер Кукмара заводы ясап чыгарган эшләнмәләрдә бит. Казан буламы ул, кәш төрел буламы, таба буламы? Әлбәттә инде кибетләре дә бар, Кукмарада да бар кибетләре, бар Казанда да, Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, Рихард Георгий 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк суда үзәгенең беренче катында, һәм дә Мусин урамы 23Б адресы буенча урнашкан кибетләргә барасыз да, җанагыз теләгән табалар, кәш төрләрне җыеп кайтасыз. Я. Үзеләдә нәрсәләр эшне башлыйбыз? Эшне без менә хәзер кишердән башлыйбыз, суганнан. Табаны җылытып куй. Ә мин син эшли сөйли белергә тиеш. Син бит продюсер кеше хәзер, шулай бит. Продюсер кеше ул берничә менә пычакларыгыз да үтсә сезнең ашыйбыз булыр. Пычаклар үтә ул. Бик пычаклар не өчен Кишер әйбәт, кишерне андый буласын, кем белән ишен ярып карап алып булмый бит. Шуңа күрә ансы гына кармавый кишер булган кармавый кишер дә буламы ни? Була. Ярар, Гүзәлия, син монда эшләтер, мин сиңа сораулар бирәм, инде әйткәнемчә менә бит син продюсер. Хаким проекты, продюсер аңлавымча. Син хәзер бөтен җирдә дә, бөтен интервьюларда да әйтәсең. Шулай бит? Әйе. Просто кисәсең? Юк, пычагыз не очень, конечно. Пычак әйбәт. Кисүчесеннән тора. Шулаймы? Менә минем мидә пычаклар башка төрле. Начар биючегә беләсеңме нәрсә кылмачалый иде? Шуңа күрә әйдә, Гүзәлия, син кис, яме? Хаким, проекты гомумән ул нилектән синең башыңа килде? Син аны үзең күргәч шундый уй килдеме? Әллә синең хыялың бар име? Кара әле. Юк булып кына булмас. Син әлбәттә килгәнегез бар инде безгә. Мин хәзер сырым инде. Һәм бөтенләй башка күзлектән чөнки Хаким проекты өчен хәзер старт алды. Минем хыялым да юк иде, теләгем дә юк иде, андый уем да юк иде. Ул менә ничектер үзеннән үзе килеп чыкты. Була бит шундый. Бер дә уйламаган җирдән мин аны интернет челтәреннән күрдем дә, анарга yazып җибәрдем, бик тавышың шәп дип. Ул беләм. Беләм дип язма. Мин башлап анар фотоларын карадым. Мин әйтәм, бу берәр мажор егеттер инде дип. Булса булмаса да мин әйтәм, языйм әле бик әйбәт бит тавышы дип. И шуннан соң ул рәхмәт дип җавап бирде. Берничә көннән соң аның белән ул вакытта эшләгән. Җылнамы бу? Суык май бармы сездә? Суык май? Суык майдар инде бездә. Суык май, да, суык май. Бездә шулай диләр. Менә бу майны. Әйе. Вот шуннан соң аның продюсеры шалтыратты. Ачырганмы? Ачыла, моннан җин чыгарга мөмкин хәзер ашкан. Кем юк куйды икән? Җинме? Җин. Әйе. Гүзәлия, сез менә Хакимны бик мактагансыз икән ди. Чынлап та сезгә аның тавышы шадымы ди? Әллә болай гына. Әллә болай гына яздыгызмы? Әйе, эшем юк менә язарга. Мин әйтәм, шуннан да ошады. Ниндидер үзенчәлекле тембр. Шуннан аласың. Шуннан соң минем ди сезгә тәкъдимем бар ди, әйдәгез дуэт яздырыйк әле ди. Ул вакытта инде мин бүтән дуэтлар булмас дигән карарга килгән идем. Әйе. Бер дуэттан соң. Бер шундый шәп дуэттан соң. Артурга юк дип әйтәсем килмәде, чөнки Артур Замалетдинов инде ул. Чөнки ничектер без дус идек инде, әйтәм, нишләргә соң. Берничә көн уйлаганнан соң минем соавторым Гүзәлия Әхмәтҗанова текст җибәрде. Әйтер сүзем калган дигән җырның тексты инде ул. Син бераз бутап тор. Шуннан менә мин текстны укыдым. Әйе. Син мин бутап тормын бераз. Текстны укыдым, текст миңа бик ошады. Шундук көй туды. Менә ул көйне язганда мин Хакимның тавышын ничектер күз алдыма китереп яздым. Бөтенләй
башкачарак стилдә җыр туды. Ну, син минем җырларымны беләсең инде. Әлбәттә. Күбрәк ул вакытта теге авыл көйләре кебек җырлар иде минем. Индер, Әйе, менә бит. Индер. Халыкчан дип әйтер Әйе, идем. халыкчан. Сүзе бар бит аншында. Индер халыкчан җыр җырлар иде. И менә бу тавыштан соң аның тәэсиреннән соң шул тылсымлы тавыштан соң менә шундый үзенчәлекле җыр туды. Да? Мен әйтәм, текст булды, кей булды. Мен әйтәм, җырны яздырырга кирәктер. Үзеннән үзе шулай килеп чыккач. Хаким. Менә Бил давай. Артурга җырны җибәрдем. Җырны әйбәт диде. Аранжировканы бер көндә ясап бирде. Җырны яздырдык. Ул Хаким Әлмәттә яздырды Артурда, ә мин Мухинда инде Маратта. Ага. Вот. Шуннан соң җырны халык яратты. Биттем менә бик озаклап сөйлисең. Шуна яра, аңлашты хәзер җыр туды. Җыр туды. Җыр туды, булды эш китте. Менә хәзер Хаким проектын синчиктер аерым гомумән бетерәсең. Аңлашыла бит? Чөнки хәнҗитер анда аның хәрәкәтләре дә гомумән мин сәхнәдә күрдем. Я әйткәннәр, син күрдеңме саны? Дим, юк. Әле күргән булган бер концертта җырлады бит ул. Син күргәнең юк идеңме? Юк, әйе, шундый. Кызык икән ул шундый та карап торырга, шәйттереп хәрәкәтләнгән кешене. Ну, ул Клипта чыкты, менә шул хәрәкәтләрдә. Аны кем уйлап чыгара менә ул? Яра, хәрәкәткә бәйләнә. бер кем дә уйлап чыгармый, ул менә үзенең теге баш миеннән сигналлар, нинди сигналлар килә, күңеле ничек куша, үзе хәрәкәтләнә. Аны уйлаган продюсер махсус хореографлар яллый. Юк, Хаким менә. Тыңла син менә бу хореографны. Юк, хореографта түгел, эш бер үзенең менә күңеле кушканча Майкл Джексон кебек. шу, әмма шулай. Үзенең үзенә генә хас булган аның биюләре, шун күңелдән, Кымдыр? от души. Урыслар әйтмешли. От души. Әйе. Иң мөһиме от души булырга тиеш бит инде ул. От души булырга тиеш. Хореограф теге постановка булмаса да ярый. Миңа вот менә шундый биючеләр ошый. Заученный теге ниләр белән движениялар белән түгел, ә менә үзләре чын күңелдән рәхәтләнеп, ләззәтләнеп бии торган биючеләр ошый миңа күбрәк. Так, ярар. Менә Клип төшердегез. клип булды. Кемнәрнеңдер концертларында инде катнашты. Сольный концертларында шулай бит. Сольныйларда да, теге солянкаларда да катнаша башладык инде. Җыр китте, халык яратты. Ишек кабул итә яшьләр менә теге. Күп язаларым. Менә Хакимны аны күбесе интернет шелтәреннән карап кына аңламыйлар. Аны концертка килеп менә теге Мишәрләй әйтмичә тотып карарга кирәк. Карарга кирәк Хакимне. Тотып карарга аның энергетикасы бар. Шәп энергетика, шуңа күрә ул бар бит теге тыңлый торган артистлар. Бар артистлар аларның теге җырларына биисе килә. Ә бар менә аларны карыйсы килә. Хаким шуларның берсе. Күреп. Димәк, бу проектыңны синең әйе концертка килеп карый торган проект. Әйе. Менә. Тотып карый торган якыннанрак. Тотып карый торган. Шалбар балагыннан. Алай булмаса да инде, ну. Но әле ул өйләнмәгән җегет. Өйләнеп түгел, йөргән кызы юк. Әйе. Ярар. Монсы да аңлашылды. Планда инде, әлбәттә, җырлар яздырудыр инде, тагында клиплар төшерү. Ага. Шулай бит. Гомумән, Клиплар проектны үзеңә вакыт каламы синең аны продюсировать? Дөресен әйткәндә, мин үзем турында хәзер бик әз уйлыйм. Син тулаем ул проектна шөгыльләнәсең. Күбрәк проект белән шөгыльләнәм. Минемчә, әйбәт шәп продюсер ул үзе турында уйларга тиеш түгел, ә үзенең проекты турында. Ул менә мин бит әле җырлар язучы да, миңа күбесе әйтәләр, син инде үзеңнең җырларыңны күбрәк җырлатасыңдыр. Юк, дөрес түгел. Мин әйбәт продюсер буласым килә. Шуңа күрә иң беренче мин ничек дип әйтим соң, репертуарның сыйфат турында уйлыйм. Шәп репертуар топларга кирәк. Кемнең җыры булса да, минекеме, башка авторныкымы, шуңа күрә мин шулай кисәм. Ярар, син беләсең, син беләсеңме, гомумән, сортны нәрсә икән ул итне кашынарак. Мин үзем менә өйдә ничек пешерәм, хәзер шушы пешерәм. Менә рецепт белән пешергә яратмыйм бер нәрсәне дә. Үземнән Көнендә яратмыйм дигән. яратмыйм өйрәткәнне. И Күп хуҗабикәләр шулай яратмыйлардыр. теге кунаклар, допустим, менә минем апаларда кунаклар кунак ашы була.
Әйе. Мин үзем генә эшләргә яратам. Миңа беркем дә кумач оламасын. Апаларга баргач та апаларны куып чыгарасың. Әйе. Барыгыз әле үзем. Апаларда шулай. Апаларда нәк шулай. Шулай. Үзем генә мин тизрәк тә эшлим. Сыйфаты Синең да кулыңда ятасың. шуңа күрә миңа үземә генә эшләргә кирәк. Ярар. Әйдә Хаким проектларына сөйләшим дәвам итик. Әйдә. Килешү төзедегезме? Син бит беләсең, бик күп шундый чираклар бар. Россия эстрадасында да шулай бит әле ул. Бу сорау инде. Бездә дә бик күп инде ул, әйме? Кеше булалар да, җырчы булалар да, халык килә башлады. Аха, бетте. Миңа продюсер кирәк. Мин үзем. Дип талашып, ызгышып, Юк, сугышып бетеп, бар. жанжаллар куптарып аерылышалар. Бар. Тегесе судка бирә, мин җырларны җырлап, безгә тәҗрибә. Килешү бар. Җырлар да миндә дип әйтәсең. Килешү бар. Бармы? Шуңа күрә шулайрак. Ярар, акча темасына кирип тормабыз инде монда. Әлегә Акча акча бездә. китерә торган проект булсын инде ул. Амин. Шулай булсын. Инде булсын безгә. Шулай булсын. Андый проектлар кирәк. Анда инде тәнкыйтьне тотышлар да бардыр, мин күргән. Акча бит ул акча булсын өчен кирәкми. Ул бит акча безгә кирәк күбрәк менә иҗат белән рәхәтләнеп китеп, шөгыльләнер өчен кирәк. Безнең дә подизар күп. Безнең тамашачыларыбыз, чөнки алар ул акчага ут алалар, анда яңа җырлар, аранжировкалар, анда клиплар эшләр. Матур костюмнар. Менә. Аннан соң акча калса, ярый әле, калса. Ярар, әгәр дә ки, ярар, син Хаким, беләсеңме, әйтәләр бит, йомыркаларны, яки тавык күкәен диләр, бер кәрзиндә генә сакламыйлар. Берничә кәрзиндә сакларга кирәк. Белмәссең бер кашанда кайсы проект, ата кайсы юк. Хәзер син тәҗрибә туплагач, берәр артист, берәр, яшь, берәр җигет, кыз сиңа әйтсә, Гүзәлия, менә сез шундай бит продюсер, мине дә алыгыз әле. Менә безнең TMTV, Татмус ТВ каналында эшләүче бер кыз да бар әле менә шулай. Бик тели инде җырларга. Менә эчендә ул җырчы, беләсеңме? Шөгыльләнә бетне башка эш белән. Аның өмете бармы, аның шансы бармы сиңа язса? Миңа көн сайын диярлек, менә яшь талантлы кызлар, егетләр язалар. Минем дә продюсерым бу әле теге яшьләр дип яшьләр генә дә түгел. Танылган кайсы бер җырчылар да миңа шулай чыктылар. Шундый тәкъдим белән. Әлегә мин әзер түгел, әлегә минем бөтен вакытымны, бөтен көчемне бирәм Хакимга. Ишеттегезме? Әлегә әзер түгел. Так что язып башым катырмагыз, директка язып. Я Гүзәлия, Гүмбәре хәзер үк саласыңмы? Мирас соңракмы? Безнең әле 2 тур алмаган. Юк әле, иртә Гүмбәгә иртә. Вакыт чаба, вакыт бара. Бик күп сөйләшәбез. Гүмбә соңына салабыз, хәзер җибәрәбез. Карале, синең сәясәтең белән Хаким килешәме барысы белән? Так, менә син әйтәсең. Шулай булырга тиеш, мин күрәм дип. Юк, алай түгел, менә булай дип. Син белән бәхәсләшергә мөмкинме? Тарткалашырга дигән. Әлбәттә, Хакимның бөтен нәрсәгә дә үз карашы бар, үз фикере бар. Ул теге егет уйламый торган егет түгел. Шуңа күрә төрле моментлар була, ул минем белән теге спорлаша. Бәхәсләшә. Иҗади бәхәс. Ул бәлки булай итербез дип карый. Бәлки төгеләй итербез. Бу миңа ошамый. Мондый стильдә ясамый җырны, бәлки башка стильдә була андый. Син нәрсә дисең? Так. Син. Юк, алай. Синең сүзең 23 февраль. Алай түгел. Без проектта һәрбер нәрсәне бергә киңәшеп, бергә уйлашып эшлибез. Ул бит киңәшеп без бөтен нәрсәне пишәк. Без шулай эшлибез. Карале, син үзең белән перчатка алып килгәнсең күрсәтә. Әйе, ит белән эшләткәндә инде киң дидем перчатка. Мин камыр белән эшләгәндә перчатка белән генә эшлим. Менә җәмәгать, лайфхак. Алайса безгә килер мондый тырнаклар белән кирпектән. Минем тырнакларым озын, ул бит инде тырнак инде ул. Шуңа күрә шулайрак. Молодец. Менә шулай. Бер пачка перчатка алып килгәнез белән. Сезгә дә бирәм. Ярар. Без әле моны сынарак пешерәбез бит, шулай бит? Әйе. Беләсеңме, Гүзәлия, андый-мондый бүген сиңа туктар тор хәзер. Шикәр китеп торасың? Әйе. Андый-мондый пешергәндә процесс барышында. Унда кирәк булса, мөрәҗәгать ит безнең чыгарылышыбызның спонсоры Казанская мельница оешмасы һәм менә бу югары сортлы Государев амбар уны. Беләсең килсә, Татарстанда
70-80% икмәк эшләнмәләре бөтенесе бу Казанская мельница оешмасында әзерләнгән оннан пешә икән. Исеме шундый Мощный. мощный, теге обнадеживает. Ничектер, өметләндерә дә, и дизайны да бигрәк матур. Амбар. Андый-мондый берәр проект уйлап чыгарсаң, берәр Исеме Хаким. исеме җисеменә туры киләдер дип Мин уйлыйм. дә шулай уйлыйм, андый-мондый кулландырам кисен, яме? Әйе. Я, безнең хәзер ит турыйбыз да. Да. Монда салабызмы? Монда Салабыз бергә? Әйе. Гимбәне силәгенә бит. Һәм моны пешерәсе калды, шулай бит? Әйе. Токмаш. Әйе, без менә бу итне тураган арада бергәләшеп барыбыз да тәмле көрәшебездә тәмле реклама кылабыз. Так, Мустафа телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Пешерәбез, кыздырабыз Гүзәлия белән бергә. Әйе. Әйтимә, Хаким проектының продюсеры Гүзәлия белән бергә. Соңгы вакытта шулай дип әйтергә кирәк, чөнки үзенә җырларга вакыт калмый ди, шулай бит. Әйе. Безнең вакытыбызда бик шикле Гүзәлия монда Бигәс вакыт калды, әйдә гөмбәне салыйк. Әйдә гүмбәне җибәрик тә менә монда. Бу? Әйе. Гүзәлия әйтте, менә бу шампиньон гөмбәсен ашарга була ди. Пешермичә дә ашап була. Әйе, Ашарга ярый. ярый. Әйе. И менә токмашны без җибәрик, наверное, салып. Тута, әйдә болай эшлибез. Хәзер мин менә урыннар белән алыштырам. Әйе. Син аны үзең сал, яме? Син үзең контрольлеңә ал әле аны. Мин аның өчен җавап бирәсем килми. Асы син әйтерлек булмасын, була, син ул бик тиз пешеп чыга дип мин. Тагын бер шундый нәрсә бармы? Юк, менә мин сиңа бүләк итәм. Синеке? Юк, мин әйтәм. Әнә бик бар. Әнә аны ал да. Ну, Агач булмаса, ярый ул, шунака. Теге бер. Так. Безнең эшебез бетте диярлек. Почти. Хәзер баян чыгарат төштер. Гүзәлия, Әйе. тагын ярар Хаким темасын дәвам итеп, шуны сорыйм. Син үзеңнең иҗат иткән җырларыңа түгел, башка кешеләр иҗат иткән җырларында аңа җырлатырга әзер шулай. Әзер. Ул очракта җыр кемгә булачак? Ягъни документ буенча. Бөтен җырлар синеке. Син сатып аласың. Менә бу сер. Сез сер булып калсын. Менә бу сер. Сер булып калсын. Тайна государственной важности. Шундый исә шулай эшләргә кирәк. Әйе. Хаким әйтсә сиңа берәү кемне килеп Гүзәлия китәм дип сиңа әзерме мораль яктан? Яисә тәкъдимнәр чыкмадымы анда берәр башка телеканаллардан яисә? Тәкъдимнәр килеп тора. Төрле тәкъдимнәр була. Мәсәлән, сатып җибәрә әле миңа Хакимне? Алай ук түгел дә төрле проектларга чакыралар. Мәсәлән, Кайчанда булса саубулашырга туры килер дип инде уйлыйм инде мен. Әйе, 180 яшымда. Мин әзер булырмын 80 яшымда. Сине җибәрергә. Әйе, тузлап җибәрсәк, әйбәт була. Моны бераз гына кара бу бит. Әйе. Башлады, кара ташымы икән бу. Сал. Әйдә. Монда тузлаган мәтегесенә мин кулым җитмәде. Күпме кирәк? Әйдә, на глаз. Мин бит карап кына Ышанасыңмы миңа? Ишанам. Син бит инде эш балалы кеше, пешерәсеңме дип уйлыйм инде мин тәмле. Шулай дип уйла. Шулай дип уйла. Күбесе шулай Бик дип уйла. тузлашатмыйсың бит балалар. Юк. Тәмле Һәр хәлдә тепкеләп. үзем тузлашырга яратсам да. Мин дә тузлашырга яратам. Әдәм баласы шундый инде. Тузла. Ләкин менә минем тормыш иптәшем тузлашырга яратмый, шуңа күрә мин тузны әзрәк салам. Тормыш иптәшем дигәннән син әйтәләр син соң вакытта Казанда яшисең диләр син. Мәскәүдә син туры имеш-мимешләрдә бик күп җыри. Имеш-мимешләр. Аяна тормыш иптәше күрсәтегез әле дип. Мин фигура. Син фигура Тегендә, тегендә. фигурамында. Ике шәһәрдә яшим мин. Тормыш иптәшем кайсы шәһәрдә яши? Ул да минем белән йөри. Казанда, Мәскәүдә. Ул миңа кунакка килә, мин анда кунакка барам дисәм дә. Шулай эшибез. Ничек рәхәт, Рәхәт. Берсе Мәскәүдә, берсе Казанда булган. Әйе. Бер-берсенә кунакка йөришеп Аллага яшиләр хатынны. Аллага шөкер, әйбәт. Әйбәт икән. Проблема юк. Сагынышабыз дигән. Бер-берсен туйда. Тагын да күбрәк бер-беребезне аңлаша башладык. Күбрәк сагынышабыз, ярату көчләнә бара. Менә шундый. Ой, җылатасың. Ярар, безнең монда ризык күчте диярлек. Әйе. Без хәзер монда алабыз, килде безнең синең өчен әзерләнгән махсус рубрика бар. Шулай. Гүргә кирәк әле. Аңлыйсыңмы? Әйе. Әйдә. Моны алабыз хәзер. Там бушатабыз, яме?
Гүзәлия, сиңа дип біз махсус рубрика әзірләп қойдық. Яз җитте шулай бит. Кышлар кайта җылы яклардан. Һәм син артист кеше, син бит нәрсәне эшләргә тиешсең. Һәм синең өчен кыш булыйм әле дигән рубрика уйлап таптык. Синең өчен дә минем өчен дә уйлап таптылар. Хәзер без синең белән чиратлашып, төрле кышларның тавышларын кабатларга тиеш булачакбыз. Әстәгъфирулла. Менә шулай ишетәсең һәм кабатлыйсың, яме? Аха. Әйдә чиратлашып алабыз. Ага. Берне син, берне мин. Әйдә миннән. Әйдә миннән башлыйбыз. Мин белмим инде. Курыксаң. Иде. Миннән бу рубрика. Мин белмим. Кабат. Ибислар дигән. Ибислар. Әстәгъфирулла. Ибислар. Бармы шуны җыр беләсеңме? Юк, белмим. Ибислар. Киттек, тыңлыйбыз. Ландышлар беләм, ибислар белмим. Ландышлар. Киешан. Ибислар. Ибислар. Ага. İştesіңме? Ишетеп. Тута, мен, бу менікі. Бу кыштар менікі. Ибис келіп шықты ма меннен? Ибис. Картайган ибис бу. Пенсияға шыққан. Әйдә, син сайлап ал. Қарамышағына. Бүркіт. Ой, енді менә бүркіт мен абыларға тиеші ол. Рольләр алмашынды бүген. Әйдә, тыңла. Бүркіт тавышы. Юк, монда да чыгара алмыйм мен. Бик тырышсам да булмый. Эй, тырышсам булыр әле. Ой, аласам. 1-0. Мин Асия жеңіп барам сені. Ярар. Гагар деген кыш. Гагар. Гагар. Мен әлегенде. Ибис, Гагар. Мен білесің ма сәшілі білем? Шатайым ба? Шаган. Шаган ма? Шаган. Міне шылайырақ енді. Шаган. Ха, yes! Biraz bu табалаrak. Шаган. Келіп шықты бе? Иә. Жамағат біз мұнда біраздан бөлініп алабыз, білесің не үшін? Шынки мұнда оқымай салды. Сен пародиялар белән шөгыльләнәсең? Бар. Бармы? Мен Айдар Ғанимовқа көрсеткенмін. Кирәк. Мені танки тұтынан да тұттылар көп кіші. Автошылар да болды. Шылай достарым. Сыңғысы қалды болғай. Ой, Аллам. Қорқыта. Тупик. Тупик тұрол. Тупик. На ударе. Тупик. Әйді әлі, біркет болдың қазір тупик болып қара. Бұл тауышына ауызы білән шығарамы дегерсің. Бұныңдер ұзес керек. Güzel керек білемін. Yok, matır tavış түгіл бұл. Бик матур тауыш болмады бұл. Жырлауын көпке матуррақ, оңа әйдесін андай тауыштар шығармай шағына. Матур жырлай әйтсе, матур жырлар ижат етуіне дәвам ет. Біз бұл рубриканы бүгінгі аябабыз. Біздің кезіп күшіп шықты. Тықмашыны жіберәбіз. Тықмашыны жіберәбіз. Табаға. Тықмашыны достармынамда салыра керек деп біләбіз. Сындырам? Салам? Сындырға керек, саларға керек. Сынмай ол. Тұндырам дейм. Тұндырам. Все, қазір бұлтыйбызда. Бұлтыйбызда енді. Тәрекеге саламызда үстіне тегі. Бір нәрсені. Себеп шығабызда бітті кетті. Вассалам кебек. Әйді. Достар, біз қазір мұны тәлінкеге салып, үстіне реклама кеттік ме? Достар, біздің үш тәмам. Қазір біз мұна келіп шыққан бұл массыны тұқмашлы итлі ебіріне тәлінкеге салабыз, әсіне қонжут себебізді. Бітті, тамам. Аны ясаған орада біргәлешіп тағын бір тапқыр реклама қариға. Достар, шулай тіріп, Рузалия рецепті бойынша Гузалия пішірген. Міне бұл нәрсе маған не дейсін береміз біз. Тұқмашлы итлі ризық әзір. Біз кімдер көріп білгірмеді мұнда. Соя соусы салдық. Терияки соусын әм құнжутысына сеттік. Сірлі қарабыдай бұл. Сірлі қарабыдай. Мен қарашай, сірлі қарабыдай. Сірлі қарабыдай да бар мұнда. Тауық еті бар.
Gümbet. Hadi aşağıgancha men aytayman bilan qarab. Burush. Tышкы qiyafətdə boyunçaymi? Менә булай бу картинкада ул синең күренеп тора кишер кебек. Әйе. Шулай бит? Әйе. Әтегендә ул аңлашыладыр иде. Анда эре кисәкләр иде, озынча кисәкләр, ул анда бурыш икәне аңлашыладыр иде. Гөмбәне дә ул кискән, мин аңа киселеше буенча гына нашат кереп ортасыннан мотор итеп торадыр икән. Синеке алайтармы? Мин әйттем бит Әйе. инде. Менә Шуңа кешенеке гүзәлия- төсле ясарга яратмыйм. Булмаган. Үземчә кирәк миңа, Тышкы үземчә. кыяфәте буенча алай икән. Әмма буенча хәзер калып бармадым. Шуңа тышкы кыяфәте буенча Розалия Балсина. Дип калып барыбыз. Нәрсә әйтмә Калим? Пешкән. Һәм пешкән беләсеңме? Бик тәмле булып бу. Бу әлбәттә инде. Моның этик тукмашы ппшный булса да, майлары бик үк ппшный түгел. Алай тәмле килеп чыккан. Ул яктан Балсина, ләкин тышы кыяфәте буенча безнең телевизион тамашачыбыз юллаган рецепт кебек килеп чыгарга тиеш. Шулай булгач, Гүзәлия. Бүген җиңүче Булмады инде. Рузилә исемле телевизион тамашачыбызга безнең тапшырыбызның спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге тоткалы салоны карагына күрсәң. Кичкенә менә шундый мини кастрюльне җибәрәбез. Ширмешәнә туып үскән Казан кызы Рузиләгә. Синнән дә бүләк булар барып җитсен әле. Котлыйм. Котлыйбыз. Тәмле ризыклар пешерергә язсын. Иреңне сыйларга, ике улыңны, кызыңны Шатланып, әйе. сыйларга язсын. Әлеге таба ярдәмендә, кастрюль ярдәмендә. Һәм дуслар, бу урында мин искәртергә тиештер. Сез дә үзегезнең кызыклы һәм катлаулы рецептларыгызны хәзерге вакытта экранда пәйда булган номерга юлдагыз WhatsApp ашам, яисә дә TMTV онлайнның сез беләсез бар, әлбәттә Instagramда аккаунты директка язып җибәрсәгез дә була. Мин уйламыйча, һәм сезнең рецепт буенча шулай без нәрсәдер монда безнең аш бүлмәсендә әзерләрбез, хәстәрләрбез. Я. Шулай ук әле әйтергә калдым. Тагын безнең чыгарылышыбызның спонсоры булган Государев амбар. Югары сортлы әлеге онны 2 кило ышлык Рузиләгә узатабыз. Рузилә, бу оншлык сезнеке. Һәм инде әйтәм бит, бөтен камыр ризыкларын әзерләгәндә, пешергәндә сез менә Казанский мельница оешмасында әзерләнгән бу Государев амбар онын куллана аласыз. Рәхмәт. Я, Гүзәлия, сиңа килгәнең өчен шулай ук рәхмәт. Бик күңелле аралаштык, бик нәтиҗәле аралаштык. Бөтен Хаким проектын сөйләдек, бәйнә адан алып яңа хәтле уңышлар теләп калабыз. Сиңа бу проектны үстерүдә, бу проектны үстерү үзенә күрә татар эстрадасын шулай ук үстерү дип аңлата бит инде. Әйе. Шуңа күрә үзелешне кертәсең. Татар халкына хезмәт итә. Әйе. Атала. Эшләгез рәхәтләнеп, Рәхмәт. уңышлы булсын, яме бу Рәхмәт, проектың. рәхмәт. Һәм инде сезнең арагызда низаклар булмасын, аңлашылмаучанлыклар булмасын, теге конфликтлар булмасын. Яме? Создавать итмәгез, исчерпать итмәгез анда шундый конфликтлар. Яме? Я. Рәхмәт бик зур. Телевизион тамашачыларга булган теләкләрне син әйтә аласың хәзерге вакытта. Дуслар, барыгызга да исәнлек саулык телим. Ашларыгыз тәмле булсын, матур җырлар тыңлагыз. Шулай итеп бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле көрәшне атна сайын Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барып. Сау булыгыз!